Hayırlı erте, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları, studiyada Çulpan Amiri bizning bugungi çıkarılıştı. Respublikadagi ılı yollarını gına tugul, şehir hem rayon içindeki yollarını vaqtında qordan çistartu kun-tün devam etem. Oktanış rayonunda da әлеге iş tuğlu kuvvetke bara. Soba rayonunda Selametlik Milli Proyekti kısalarında 17. felçer-akuşerlik punktu açıldı. En usta Uagaz televşiler kimler? Tatarstan Teleradyo Kompaniyası Uagaz oşu konkursuna neticeler çıkarı. Çıgarılışыбызны hava tırışından başlayız. Bu adnada sinoptiklar kiskin solqınaytı turunda keseti. Bugün 25. yanvarda yağımçımsız jel künyak künbatıştan. Kündüz hava temperaturası 16 gradus salqın. Yollarda urunu bilen buzlauq saqlana. Endi otna ortasından biraz жылыта деп farazlı sinoptiklar. Şulayıq bugün 25. yanvarda galimler magnit dağılı turunda keseti. Olar belgilep ötkençe magnit dağılı Moskva vaqıtı bilen ertengi saat 6'dan kündüzgi saat 12'ye kadar bulan. Bu şırda ortak күч talep ете торган jiddi hem qotlaulı işler boşqarırga kеңеш ителмей. Uzgan atnada yauğan qorna şistartı işi devam ete. Başqalabız Qozanda da әлі şistartılmagan жерler көп деп bildirdiler. Şəhərdə qor şistartı boyunca operativ komitet oturuşunda. Bu iş işigalların kvartal içindeki maşina yolların şistartı. Oşıq Qozan sistemasına şəhər halkından 3000'e yakın mərəcəğat kelgen. Garizalarının 40% işkertilgen деп bildirdiler oturuşta. Anomal qor yağışırında işigalların jişturuda 2300 işigaldı jişturuşысы жәлеп etilgen. Şulayıq көп fatırlı yurtlarda yaşaушылар үзләре дә ярдәмгә чыккан. Республикада берничә көн рәттән тоташ яуган қор юл хуҗалыгы хезмәткәрләренә өстәмә кыенлыклар тудырды. Шуңа да карамастан республика район юллары вакытында кордан чистартылып торды. Бүген дә әлеге эш дәвам итә. Октаныш районында да әлеге эш тулы куәткә бара. Ортан түйәп паралар, камазлар тогып пара. Yollarda transport çaraları tutkарлыксыз уза алсын өчен бар көчне куеп эшләргә тырышабыз ди Айзат Шакирҗанов. Үзәк юлларны чистарту кыенлык тудырмый. Октаныш юллар оешмасы берничә көн рәттән юлны тәртипләп кардан арындыра. Эшләй торасың, эшләгән берсе битеп бара. Аллага шөкер, систабызда конечно күңелле. Урамнан урап әйләнеп кайтуда ни рәхәткә тора. Бүгенге көндә юлларны чистартуга Октаныш юллар оешмасының барлык хезмәткәрләре җәлеп ителгән. Алар район үзәгендәге юлларга һәм күп катлы йорт ишегалларына хезмәт күрсәтә. Быел күбрәк кар, кайбер елны әзрәк була инде. Безнең кар түгүдән башка пешеходный переходлар бар, павильоннар. Нинди генә көчле бураннар булуга карамастан, халык иртән эшкә, балалар мәктәпкә барлык булырга тиешти юл хуҗалыгы хезмәткәрләре. Аларның эшчәнлегенә карата социаль челтәрләрдә төрле фикерләр күренә. Күпләр аларның эшчәнлегеннән канәгать, каршылыклы фикердә булучылар да җитәрлек. Уздырылган сораштырулар күрсәткәнчә, халык алар эшчәнлегенә карата уңай карашта. Юлларны старталар, әйбәт старталар рәхмәтлегенә. Юлларны старттыру кирәк инде, авария булмас өчен. Регина Саляхова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы. Башка темаларга күчәбез. Владимир Путин штабы аның президент сайлаудагы кандидатурасын хуплап, имзаларын үзәк сайлау комиссиясына тапшырды. Барлыгы 315 мең имза җыелган. Исегезгә төшерәбез, күптән түгел Татарстанның башлап йөрүчеләр төркеме штабка имза кагазлары салынган тартмаларына китерде. Дәүләт башлыгы вазифасына 3 үзен тәкъдим итүче һәм 8 сәяси оешма вәкиле дәгъва итә. Үзәк сайлау комиссиясе инде Леонид Слуцкийны, Николай Харитоновны һәм Владислав Дvankovны теркәде. Оларны парламент партиялары тәкъдим иткәнлектән теркәү өчен имзалар җыярга кирәкмәгән. Узган атна сәяси вакыйгаларга да бай булды. Республикада Татарстан Казанышлар Республикасы дип исемләнгән автобус марафоны башланды. Прокуратура хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин журналистларны Россия матбугаты көне белән тәбрикләде. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Илдә президент сайлауына Владимир Путинның тәкъдим ителүен хуплап имзалар җыю буенча бердәм көн узды. Шәһәрләрнең сәүдә үзәкләрендә имза җыю 20 декабрьдән бирле бара. Волонтерлар консультация бирә.
Узган атнада республика һәм Россия казанышлары турында автобус марафоны башланды. Ул Татарстанның зур район үзәкләре Лаеш, Кукмара һәм Питрәш районнарыннан башланды. Проект барышында Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советы депутатлары, министрлар һәм җәмәгать эшлеклеләре фикер алышты. Алар республика казанышлары һәм Татарстанда милли проектларның тормышка ашырылуы турында сөйләде. Я высказал свою точку зрения о том, что, конечно же, развитие туризма, развитие рек, туризм именно по рекам, он дал бы огромное развитие для Лаишева. Это новые бюджетные инвестиции, это новые рабочие места. Ну, представьте, каждый день приходит по 3, по 4 огромных корабля, где 500 человек. Это же хорошо. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика журналистларын Россия матбугаты көне белән котлады. Казан гаилә үзәгендә республика масса күләм мәгълүмат чаралары журналистлары җыелды. Урын очраклыгына сайланмаган 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Гаилә үзәге холлында журналистлар династияларының фото күргәзмәсе оештырылган. Фәрит Мөхәммәтшин аларга рәхмәт хатлары тапшырды. Алар арасында хезмәттәшебез техник бүлекнең әйдәп баручы инженеры Валентин Бандеров табар иде. Органы государственной муниципальной власти без средств массовой информации не могут вести ни большую, ни малую политику. Вы первые, кто получаете информацию из уст Раисы Республики Татарстан. Вы ее доносите до читателей, до слушателей, на телевидении, на радио. И через вас мы работаем с нашим многонациональным населением Республики Татарстан. 2015 год я работаю на госрадиокомпании «Татарстан». Ну, за год моей работы были разные события. Мою работу оценили. Я отвечаю за техническую составляющую нашей госрадиокомпании. Мы стараемся, чтобы наш зритель остался доволен хорошей картинкой, звуком. Татарстанда Inform Week проектын гамәлгә ашыралар. Бу хакта республика үзәк сайлау комиссиясендә узган утырышта сөйләделәр. Тавыш бирү 15-16 һәм 17 мартта уза. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе гаилә елында сайлауларга бөтен гаилә белән акциясын эшләтеп җибәрде. Конкурслар, республика сайлаучылары белән очрашулар Татарстан мәктәпләрендә сыйныф сәгатьләре планлаштырыла. Inform Week проектына килгәндә аны гамәлгә ашыру 17 февральдә башлана. Казанда рус бильярды буенча халыкара турнир узды. Спорт турнирын оештыручыларны, катнашучыларны республика җитәкчелеге исеменнән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Турнирда 16 иң көчле спортчы катнашты. Россия чемпионнары, дөнья чемпионнары, дөнья кубоклары җиңүчеләре, халыкара спорт мастерлары. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, Татарстанда төрле спорт төрләрен шул исәптән бильярдны үстерү өчен барлык шартлар да тудырылган. Республикада әлеге интеллектуаль спорт төре елдан-ел популярлаша бара. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Лисичанскида 2 микрорайонда җылылык белән тәэмин итү системасын эшләтеп җибәрделәр. Аларны Татарстан командасы эшләтеп җибәрде. Җылылык үткәргечләр электр энергиясын авария хәлендә сүндерү һәм насос станциясын туктату барлык бу мәсьәләләрне ШЭФ-төбәк катнашында оператив рәвештә хәл итәргә туры килде. Оператив штаб белән Татарстан вице-премьеры Евгений Варакин җитәкчелек итте. Саба районының Олы Артыш авылында модульле яңа фельдшерлык-акушерлык пункты ачылды. Аны ачу тантанасында район җитәкчелеге, авыл халкы катнашты. Яңа социаль әһәмиятле объект биредә яшәүчеләр өчен бигрәк өлкән яшьтәгеләргә һәм балаларга медицина ярдәмен уңайлы шартларда алу мөмкинлеген тудырды. Чираттагы язма Саба районыннан. Сәләмәтлек милли проекты кысаларында төзелеп эшли башлаган әлеге фельдшер-акушерлык пункты районда 17-нчесе. Авыл халкының шатлыгын уртаклашып, тантанага район башлыгы да килде. Россия Федерациясында һәм республика инде яңалыкка омтылды. Монда инде безнең өлкәннәребезгә ярдәм кыска арада күрсәтү өчен яңа штатлар барлыкка килде. Шайтып, бергә матур итеп яшәргә язсын, булганны игелеген күрергә язсын. Традицион кызыл тасманы кисү биредә медицина ярдәме күрсәтүче Гөлназ Гасимуллинага символик ачкыч тапшыру тантананың күңелле мизгилләре. Яңа бинага танышу өчен беренчеләрдән булып авылның нәни пациентлары үтте. Ярдәмчеләр дә бирделәр. Бүгенге көндә Аллага шөкер, алар безгә бик кирәк ие. Артыш авылында 300-гә якын халык бар. Шушы медпунктны төзегәндә
катнашкан барлык халыкка Уларташ авыл халкы исеменнән зур рәхмәтемне белдерәм. Медицина ярдәме күрсәтү пунктының элеккеге бинасы Янәшәдәге мәдәният йортының 2 бүлмәсендә урнашып эшләгән. Хәзер исә ул үзе бер аерым бина. Яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылуына бигрәк тә авыл өлкәннәре шат. Киң, иркен, һәркем үзе исән сау гына эшләсен һәрбер урында. Медицина объекты Казан шәһәренең җаваплылыгы шикләнгән Строй Сити җәмгыяте төзүчеләре тарафыннан сафка бастырылган. Раиля Галәвина, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе «Вәгазь» телевизион ачык конкурсына нәтиҗәләр чыгара. Оста һәм үтемле сөйләүче вәгазьчеләр кайчан билгеле була? Бу сорауга җавап Мөршидә Җихан репортажында. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Әнә шулай әссәләму алейкум дип сәламләп, һәр җомга тамашачыларыбызга төрле темаларга багышланган вәгазьләр күрсәтелде. Оештыручылары безнең телерадиокомпания һәм Татарстан мөселманнарының дини нәзарәте. Халкыбыз ул динле халык, китаплы халык, иманлы халык. Һәм әлбәттә безнең халкыбыз вәгазьгә сусаган. Ягымлы сүз җитми. Һәм менә Алланың биргәненә шөкер, дөнья нәзарәте безнең җитәкчесе мөфти хәзрәтебез дә, аңа табигъ булган мәдрәсә остазларыбыз да әйме шуны аңлап, хәзерге вакытта менә безне алмаштыра алырлык яңа буынны әзерлиләр. Дин галимнәрен, тел осталарын иншаалла. Чөнки бер сүзне былай да әйтергә мөмкин, тегеләй дә әйтергә мөмкин. Бер сүз белән кешене торгызырга да мөмкин, юкка да чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә бит Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә әйтә, кешене матур сүзләр белән, хикмәт белән аларны дингә өндәгез диде. Син намаз укыйсың, сиңа җәһәннәм. Син ураза тотмыйсың, сиңа җәһәннәм. Әгәр дә син намаз укымыйчаң гына ураза тотсаң, синең уразаң кабул түгел дигән сүзләр, алар батил, җүнсез, хәерсез һәм динебезгә туры килмәгән сүзләр. Һәм менә Алланың биргәненә шөкер, безнең аны галимнәребез, имамнарыбыз аңлап, шушы шәкертләребезнең күңелләренә сеңдереп, шәкертләребезне, ягъни матур сүз белән, хикмәт белән халкыбызны дингә, иманга чакырып торган безнең дәгъват кылучыларны иншалла вәгазь осталарын әзерлиләр. Аллаһ алардан разый булсын. Шул ук нияттән чыгып, әлеге конкурс яңа вәгазьләр иҗат итүгә, оста вәгазьчеләрне барлауга һәм халыкка танытуга этәргеч бирде. Без дә өйрәнәбез. Журналистлар да өйрәнә, чөнки әле бит менә бу динилек бирелгәнгә, массый күләм мәгълүмат чараларында дини яктырта башлаганга күп түгел бит әле. Һәрбер тәгълимат үзенең шушы тәгълиматын кешеләргә җиткерү өчен көчле сөйләү осталарын, ораторларны файдаланган. Менә вәгазь дә бит инде шушының бер чагылышы булып тора. Күбрәк хәерле гыйлемнәр алыйк. Күбрәк хәерле гамәлләр кылыйк. Яшел Үзән шәһәреннән Нуруллиннар конкурста гаиләләре белән катнашты. Дум РТ сайтында кай вакыт кирип, мин анда хәбәрләр карыйм, төрле хәбәрләр. Менә шунда хәбәр чыкты, конкурс була дигән хәбәр. Һәм инде мин үзем балаларымны әзерләп, вәгазь язып, аларны өйрәтеп, шулай әкрен генә тырыштык һәм катнаштык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мин Нуруллина Хаят. Миңа 8 яшь. Мин Яшел Үзән шәһәрендә яшим. Мин сезгә елмаю турында вәгазь сөйләргә телим. Конкурс шартлары буенча катнашучылар яше 15-тән башлана. Вәгазьләргә бәя бирүчеләр Нуруллиннар гаиләсен искәрмә буларак билгеләп үтәргә булды. Тулаем алганда конкурска 200-дән артык гариза кабул ителде. Вәгазь конкурсы миңа бик ошады. Мин аны беренче тапкыр телевизордан күрдем. Дә коралы мин әйтәм, нишләп ир кешеләр генә икән монда, нишләп монда балаларга да аерым вәгазь конкурсы оештырмадылар икән дим. Аннан соң икенче атнаны бер тыңласам, бер бик матур итеп вәгазь сөйләде. Шуннан инде мин дә менә биреп карарга уйладым, үземнең җибәреп карарга уйладым, үземнең вәгаземне. Чөнки безнең менә балаларга бит сөйләп кенә, аннан соң менә шушындый кагыйдәләрне генә, тәҗвид кагыйдәләрен өйрәтеп кенә, аларны дингә тартып булмый. Менә намазны булай укы, тегеләй укы дип кенә. Аларга күрсәтмә материал бик кирәк. Инде без менә телевидение аша һәм үзебезнең Татарстан каналлары аша аларны күрәбез. Аңар бик шатланам мин. Кайберләрен әле мин аның төшереп алып, монда алып килеп балаларга да күрсәтәм. Күбрәк акча эшләү максатыннан 3 егет чит илгә эшкә китәргә булалар. Шунда баргач үзләренең хезмәт хакы белән танышып, бик шат булып, алар үзләренең кунакханәгә юнәләләр.
Вәгазь сөйләүчеләр арасында мәдрәсә шәкертләре, гомумән яшьләр күп булуы аеруча сөенечле. Әлбәттә, без балаларыбызга, улым, кызым, тәрбияле булып үс дип әйтәбез, ләкин шул тәрбиягә үзебез иямисың? Бу конкурсларны вәгазь сөйләтү бик дөрес, бик хәерле гамәл дип саныйм. Вәгазьләрне тыңлап, уйлансалар, иншалла, Аллаһ Тәгалә кабулдан кылсын, инде безнең мәхәллә дә күбәер, динебез дә ныгыр. Вәгазьчеләргә нигезләмә буенча барлыгы 3 яшь аермасы белән бәя бирелде. Шулай ук жюри әгъзалары вәгазьчеләр күп катнашу сәбәпле хатын-кызларны аерым билгеләп үтте. Сезнең иң хәерлегез кайсыгыз диде. Бу сорауга җавап ул кеше шулдыр, кем дөнья мәшәкатьләрен ахирәте өчен калдырмаучы һәм ахирәт мәшәкатьләрен дөньясы өчен калдырмыйча эш итүче. Вәгазь ачык конкурсының нәтиҗәләре 30 гыйнварда Казанда үтәчәк бүләкләү тантанасында билгеле була. Мөршидә Җиһан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда ел сайын 33 мең кеше авыруларга ярдәм итү өчен кан тапшыра. Белгечләр әйтүенчә, бер тапкыр кан тапшыру 3 кешенең гомерен саклап кала. Бу турыда тулырак бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә Республика кан үзәге баш табибы, медицина фәннәре кандидаты Рамил Тураев таныштырыр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Рамил Габдулхакович, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Моннан берничә ел элек сезнең белән әңгәмәдә сез Қонны әлгә кадәр синтезлаштырмадылар әле дип әйткән идегез. Күп нәрсәләрне ясап була, әмма қонны ясый алмыйлар әле дигән идегез. Медицинада, технологияләрдә алга китте бит инде. Ничә еллар үтте дигәндәй. Нәрсәдә булса үзгәрмәдеме әле? Кан шулай ук уникаль әйбер булып каламы? Бүгендә уникаль. Аның ясалма каны юк бүгенге көнгә кадәр. Бәлки ничәдер еллар узгачтан булыр ул. Кайчан булыр, аны әйтә алмыйм. Аны әйтүчедә юктыр. Бүгенге көндә канны шул сыйфатында алыштыра торган бер әйбер дә юк. Бүгенге көндә канның чыганагы булып донорлар кала. Менә без шул донорлар белән горурланабыз. Шул донорлар меңләгән, миллионлаган кешеләрнең тормышларын саклап кала торган шундый изге кешеләр. Кан ул организм турында нинди мәгълүмат йөртә? Кан кешенең бөтен күзгүсе. Кешенең организмында нинди авырулары бар. Кешенең сәламәтлеген иши. Кан барсында әйтә ала. Кан аркылы кеше турында бөтен әйберне белеп була. Аның гаиләсе турында да, аның тормышы турында да. Нәселе турында да. Нәселе турында да. Нинди авырулар булган, барсында әйтә ала. Кан менә шундый, яны сыйыкча дип әйтмәйек, без аны сыйык булганга гына сыйыкча дип әйтә. Кан шундый микро органнар дип әйтәм, яны кеше организмындагы. Менә кеше үзенең шул органнары белән, бүтән кеше белән донорлар булышалар, бүлешәләр. Сәламәт кеше генә, тулысынча сәламәт кеше генә донор була ала. Менә шундый канның үзенчәлеге. Син кан тапшырасың ди, аны башка кешегә бирәләр, әйеме салалар. Шул вакытны нинди мәгълүматлар тапшырыла авыру кешегә? Сәламәт кешедә. Сәламәт кешедән авыру кешегә сәламәтлек кенә күчә. Иң мөһиме кешене саклап калу. Әгәр дә бер донор авыру икән, инжектор узган икән, ул кан салган кеше, ул авыру кеше тагын да авырачак. Шуңа күрә канга без аны хастаханәләргә барып җиткәнче 5 тапкыр, 5 баскычта тикшерәбез. Шуннан соң гына ул хастаханәләргә барып, без анда менә отдел контроля качества, алар кул куйгач кына, печать суккач кына, шул вакытта гына хастаханәләргә бара. Безнең шундый менә диләр, 6 ай карантинда була. Бүген кеше кан бирде икән, ул икенче көнне китмей хастаханәгә. 6 ай карантин, анасын жаңадан шул донорны тикшергәннән соң гына, шул вакытта гына хастаханәгә барып җитә. Менә шулай. Киләләр кешеләр, минем туганыма, минем канымны салырга кирәк, син харышын. Ул кешегә синдирис эшләмисең дип әйтмәйбез бер кашанда. Кеше изге уйлар белән, булышу белән килгән. Әмма ләкин барыбер ул кешенең каны бөтен тулайым тикшерелгәч кенә, андан индидер авырулар булмаган вакытта гына без аны хастаханәләргә җибәрә алабыз.
Әміне бұл яңа донорларда келіп тұра бетінде сізге әрдайым, әйеме? Міне олардың проценті нешік? Міне біздің 100% қалсақ, 75-80% біздің әр вақытта дойми донорлар. 15-20%, 25% жыл сайын жаңа донорлар бұла, оларының әйтек 10-15% қолғанса, қон бер атырған болып, бізге ұзыр сүйініш. Чөнки біз донорларны, дойми донорларны білеміз. Біз өзіміз тілі білен, өзіміздің тілі білен профессионал донорлар деп етеміз. Чөнки олар гүл текшірініп тұралар. Біз ауырларын башын нендей екендерін білеміз. Шуңа көре олар белән эшләү дә рәхәтрәк, әмма ләкин яңа донорлар булырга тиеш. Әгәр дә уйласак, менә бүген 20 яшьтән 18-дән 30-га чаклы донорларның проценты 30-35%. 29-дан 40 яшькә чаклы донорларның 40-45%. Менә алар инде шундый. Аннан соң 40 яшьтән соң алар кими. Аның бер нидә юк, бик күп кешеләрнең 40 яшьтан соң кемнеңдер авыру була, кемнеңдер Россияның атказанган донор дигән исемнәрне алалар. Һәр кешенең үз уе, үз фикере. Менә безнең Татарстаныбызда 12 меңнән артык Россияның һәм СССРның атказанган донорлары бар. Ул саны ел сайын артып бара. Узган ел гына Татарстанның 23-нче елда 600 кан бергән донорына Россияның атказанган доноры деген исем берилди. Менә казаныш. Безнең семейный традициялар, семейный династиялар бар. Әйтик, Паткиннар династиясы. Алар бабасы, әбисе, әтесе, әнисе, балалары барсы да. Менә аларның гаилә базасында 300 литрдан артык кан берилгән. Беләсезме шуны? Біздің шындай донорлар бар, өзлері генә, бір генә кіші 170 литр кан берген. Менә күз алдына китерегез, бір кішіні бастырып, һәм 17 шилек қойығыз қаршына. Кішінің 5-6 литр қаны бар. Менә өз ғұмырында көп кан берген. Қаны яңарған бит. Яңарған, ансы яңарып тұра. Кан берген сайын жаңа көзәнәктер шығар, жаңа кішінің қаны яңарып тұра. Мына көз алдына кетергіз. Нәрсе, мына қанға нешек қарарға. Мына біздің елде тау алтыннар, көп нефть шығарала, көп газ шығарала шылай бет. Біз мына қазанышты бетеміз. Мына әгерді мен кішінің қанын, мына алтыннардан да нефттердің барсында жоғарырақ көтерем. Чөнки қан кішіні жаңадан тұрмышына қойтара. Фәрештеләргә ничек карыйлар, менә донорларга да шулай карап, менә аларга рәхмәт әйтәсем килә. Рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Сез чакырган вакытта мин һәр вакытта җигереп килергә әзер донорлар турында, кан бирүчеләр турында көне буе сөйләп тора алам. Менә шундый кешеләр алар. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Киләсе атнада Кәрим Тинчурин театрында премьера. Шул уңайдан бүген студияга кунакка театрның артисты Альбина Гышигулинаның килүе көтелә. Ә мин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә саубулашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Син мине сагынма, сагынсаң, җаныма табарлар яшьләрең. Син мине сагынма, бары тик мин сине сагынып яшәрмен. Син мине сагынма, сагынсаң, йокысыз үтәрләр төннәрең. Син мине сагынма, барыбер сагышта үтәрләр көннәрем. Син мине сагынма, томандай югалыр сөюең онтылыр. Син мине сагынма, тик ярсу күңелем, гел сиңа омтылыр, гел сиңа омтылыр. Мин килермен иртән кояш булып, мин килермен кичен ай булып, мин килермен üzülеп сагынганда, йөрәгеңгә синең май булып.
Мин килермен сиңа яңгыр булып, кирфеңнән яшең юармын, җилләр булып исеп кайгыларың, ярсып таратырмын, куармын. Мин килермен күктә йолдыз булып, серләреңне аңа сөйләрсең. Мин килермен сиңа җырым булып, син җырымда мине сөярсең. Мин китәмен.